И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Дуслар, исәнмесез? Сезне Мәскәү гүзәле 2019 Татар кызы бәйгесе җиңүчесе Айсылу Мирхәфизхан сәламли. Һәм мин сезне 26 сентябрь көнне сәгать 11-дә бөтен дөнья күләмле татарча диктант язырга чакырам. Сез диктантны ТНВ һәм ТНВ Планета аша карый аласыз. Кем инде мәсәлән Мәскәүдә, Мәскәү мәдәни үзәгенә килеп, Татарский переулок 8 адресы буенча сез анда төп залда шушы диктантны яза аласыз. Диктант инде 5-нче тапкыр үткәрелә. Барыбыз бергә үз туган телебезне тагын да яхшыртып, тагын да күтәртеп, белемнәребезне тикшереп, татарча диктант языйк. Дуслар, көтеп калабыз.